Rayonda 5 ай içinde bir yol transport halakati tirkelgen hem bir kişi ziyan көрген. Yol hareketi eminligini temin etу maksatında reydlar ötkerildi. 5 ay içinde 52 reyd uyuşturulgan. Neticede 256 hukuk buzu aşıklangan. 26 uçrakta maşina yürütüşlerinin spirtli şimdilikler kullanığı bilgili. Отделом МВД России по Муштинскому району в зависимости от складывающейся обстановки осуществляются корректировки дней и времени проведения рейдовых мероприятий, состава сотрудников рейдовых групп, привлекаемых к данным мероприятиям с обязательным участием руководства отдела. Балалар катнашында юл халакатларын кисәтү максатында мәгариф учрежденияларында төрле чаралар оештырыла. Балалар кичкенәдән юл кагыйдәләрен өйрәнеп үсә, төрле бәйгеләрдә катнаша һәм җиңүләрдә яулый. Муслим районында елда имен көпчәк конкурсы үтеп килә. Анда мәктәпләр бик теләп һәм актив катнашалар. Быел инде беренче урынны Муслим Тукай исемендәге Муслим урта мәктәбе юит отряды алды. Алар безнең беренче ел гына җиңүчеләр түгел инде. Алар зона ярышларында да һәрвакыт уңышлы гына чыгыш ясыйлар. Быел да гына алар автогородок һәм велосипедно-фигурлы йөртү конкурсларында призлы шәхси беренчелектә призлы урыннарга лаек булдылар. Отырышта бәйрәмнәр чорында юл хәрәкәте иминлеген тәэмин итү турында да сүз булды. Сабантуй мәйданнары тирәсендә юл хәрәкәтенә чикләүләр кертелергә мөмкин. Бәйрәм чорында ЮХИДИ инспекторлары көчәйтелгән режимда эшләячәк. Сабантуй бәйрәмнәренә өстәмә рейд групплары ясадык. Һәм дә инде безнең республика күләмендәге юл хәрәкәт иминлеге инспекторлары килүе 3 көнгә инде безнең Шаллы һәм Әлмәт шәһәрләреннән дә аерым өстәмә экипажлар килүе көтелә. Бу безгә аерым көч бирә. Юлларда иминлекне тәэмин итү барыбызга да бәйле. Һәркемнең кагыйдәләрне төгәл үтәве һәм бер-беребезне хөрмәт итә белү кирәк. Римма Авзалова, Динар Менхаҗев, Муслим телевидениесе.